Бүйек Ватан соғышы ветераны фронтовик Самра Сабир қызы Бекмееваға 100 еш толды. Туған күнінде фронтовикны Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов құтлады. Самра Бекмеева Буа районы Ширки Килдурас ауылында крестьян ғайлесінде туа. 1941 елда Қозан хәрби госпиталінде шәфқат туташы болып ішлей. 1943-1945 елларда бірінші Беларусь фронтында шәфқат туташы бола. Белоруссия, Литва, Латвия, Польша аша узып, Германияға қадар барып жите. 1945 елның майында фашистлардан азат етілген Рейхстагны көрген шахитлерінің бірсі ол. Соғыштан соңда Венгрияда, Румынияда хезмәт ите. 1950 елдағына Қозанға айленіп қайта. Үшінші бала тудыру йортына акушерка болып урнаша. 1952 елда Самра Сабирова өлкән шәфқат туташы болып, Қозан хәрби госпиталінің йогышлы аурулар бөлігіне көшә. Аннан 1985 елда лайыклы ялға чыга. Ол почет белгесе 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы Кызыл йолдыз орденнары белән бүләкләнгән. Рөстәм Миңнеханов ветеранны якынлашып килүче җиңү көне белән котлады. Аңа сәламәтлек, тыныч имин яшәвен теләде. Бүйек җиңүгә багышланган темабызны дәвам иттерәбез. Қозан Кремле территориясында традицион җиңү вальсын оештырдылар. Ел сайын үткәрелә торган акциядә ирекле отряд активистлары, волонтерлар, укучылар сугыш еллары көйләренә кушылып биеделәр. Акциянең төп максаты тарихи вакыйгаларны искә төшерү, хәтерне саклау, яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү. Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннары елдан-ел сирәгәя. Шуңа күрә әлеге чараның тәрбияви әһәмияте бик зур. Әлбәттә, менә бу шушы чараны оештыручы егетләр, җиңү волонтерлары һәр вакытта чакыралар. Без алар белән элемтәдә 9 майда гына түгел, башка чаралар узгарганда да аралашабыз. Мин үз ягымнан аларга ярдәм итәргә тырышам. Чөнки волонтерлар ул гел түләүсез генә эшләргә дигән сүз түгел, кайбер чараларны уздырганда акча чыгымнары да кирәк. Һәм инде күңелләрен күрсен дип бүләкләр дә тапшырырга тырышабыз. Бу чарага килгәндә, монда бит яшьләр, балалар, укучылар безгә бит әһәмиятле, аларның бию осталыкларын билгеләү түгел, күрү түгел, күрергә теләү менә шушы җиңүгә багышланган музыканы ишетсеннәр, нинди чарага багышланганны белсеннәр. Гомумән кызыксыннар, туктале, мин нишләп бием, нәрсәгә бием дигән сорауларны үз алларына куйсыннар. Һәм инде кайткачмы, интернеттан укыпмы, әтәниләреннән сорапмы, тагын бер тапкыр менә безнең бөек җиңүгә әйләнеп кайтсыннар дигән фикерне әйтәсем килә. Безгә нык әһәмиятле безнең яшьләребез, безнең балаларыбыз шушы җиңү көнен белсеннәр, хәтерләсеннәр, билгеләп үтсеннәр. Җиракка киткән саен, әлбәттә, ул аны хәтерләү кимерәктер инде. Без бит инде зурлар тырышабыз. Ул хәтерләү кимемәсен, күбрәк булсын. Безнең бу барыбызның да хәтеребездә калсын дигән буй белән яшибез. Бөек Ватан сугышында җиңүне якынайтуда тыл хезмәтчәннәренең өлеше бәһәсез. Чүпрәле төбәгендә туып үскән Халидә Тукаева сугыш чорында фидакарларча эшләгән ветераннарның берсе. 90 яшьлек ветеран яшьнәп үткән яшьлек елларын, сугыш китергән ачы газапларны, кайгы-хәсрәтләрне бүгенгедәй хәтерли. Әле куллары даныгып җитмәгән яшүсмер кыз колхоз кырында ашлыгын да иккән, чатнама салкыннарда Идел аръягында окопта казыган. Фашистлар Германиясы туган илебезгә һөҗүм иткәч, озак үтмәй, Идел буенда оборона чиген булдыру турында карар кабул ителә. Татарстан, Марий Эл, Чувашия территориясендә 350 км озынлыктагы ныгытманы тиз арада төзәргә кирәк була. Окоп казу эшләренә нигездә хатын-кызлар, яшүсмер балалар җәлеп ителә. Чүпрәле районының Зур Шынлы авылында яшәүче Халидә Тукаевага ул чакта нибары 10 яшь була. Сугыш башланганнан иң беренче сугыш башланды дип әйттеләр. Әтәйләрне байнага алып киттеләр. Әтәй күндек булып эшләйди. Әтәйләрнең анаратларында без конюшни алып киттеләр солдатка. Оборона ныгытмасын бер ел төзиләр, җирне тирән итеп казыйлар. Халидә апа бер вакытта әсир немецларны Зур Шынлыга алып кайтуларын искә ала. Тик аларны акып казырга җибәрмиләр. Тоткыннарны бакчаларда, кырларда эшләтәләр. Фронтка ашлык кирәк була. Авылның кыругын инде шул
Akutlar kazırga yasadılar. Uran başları sayın lanlı katınlar akup kazıdılar. Lansızlarının da kırga alıp gittiler. Biz indi eneylerinin lanların karab geriydik. Alarga buluşup geriydik. Тыл ветераны күп нәрсәне хәтерләй. Җиңү хәбәрен урамда ишетә. Шатлыкларының шиге булмый. Авыл клубына җыелышып, кочаклашалар, елашалар. Olda bütün şatlandılar. Soldatlar şalın diyerek kata başladılar. Ranniler kata başladılar. Avul evet maturaydı. Kalkuz maturaydı. Bayızı kalkuz bir yakşı. Kim bitmiyorlar gayet. Şut pomus bire başladılar. Kimden yeri bayna dülüp kalgan. Alarga şut pomus bire başladı. Kim indi kübürek balalı kişi lanlar bile kalgan alarga şut pomus bire başladı kalkuz. Халидә Тукаева әле дә сугыштан соңгы авыр, әмма күңеленә рәхәт елларны искә ала. Бер-берсен хөрмәт итеп, ярдәмләшеп, тату яшәүләрен кат-кат исенә төшерә. Хәзерге яшьләргә дә әйтер сүзләре бар аның. Birbiriniz bile дружно yaşayız diyeriydim. Bizge bayna gerekmi, siz bayna görmediniz. Biz gördük. Açlıkını da gördük. Yalangazlığını da gördük. Nimetini de gördük diyeriydim. Birbirinizge dost bulunuz, дружно bulunuz. Birbirinizge pamagat itiniz. Pumus veriniz birbirinizge. Biz anda birbirengini iki evli başağın. Sovet kalkışındaydı, дружныйdı. Büyük җиңү көне якынлашкан бу көндәрдә Халидә апа башка тыл ветераннары кебек үк хатирәләрне искә төшерә. Хәзерге яшәү муллыгына шөкранә кыла. Күкләребезнең аяз булуын, тыныч имин яшәүебезне теләп, чын күңелдән дугалар укый, теләкләр тели. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгареев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы, ә хәзер башка темалар хакында. Республикада янгыннарга каршы көчәйтелгән режим саклана. Борчылырга урын җитәрлек. Татарстанда ел башыннан бирле 2000-нән артык янгын теркәлгән. Янгыннарда 83 кешенең гомере өзелгән. Хәлне контрольдә тоту максатында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре рейдларга чыкты. Янгыннарга каршы махсус режим кагыйдәләрен бузучыларны, ачык һавада учак яндыручыларны кисәттеләр. Махсус режим вакытында корыган үләнне, чүп-чарны яндырырга ярамавын тагын бер кат искәрттеләр. Шәхси секторда яшәүчеләрнең газ җиһазларын һәм мичләрен тикшерүгә аерым игътибар бирелде. Республика министрлар кабинетында гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышында урманнарны янгыннардан саклау чараларын көчәйтү турында сөйләштеләр. Республика президенты программалары уңышлы гамәлгә ашырыла. Түбән Кама районының Сухрау авылында яшәүчеләрнең дә теләге чынга ашты. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Ул 2 торак пункт халкына хезмәт күрсәтә. Пунктта беренчел медицина ярдәме күрсәтү өчен барлык шартлар да бар. Кирәкле медицина җиһазлары белән тәэмин ителгән. Бу районда республика программасы буенча төзелгән 9-нчы фельдшер-акушерлык пункты. Нина Виткина безнең иҗат төркеменә фельдшер-акушерлык пункты буенча экскурсия үткәрде. Якты бүлмәләр, заманча җиһазлар. Монда барысы да яңа дип шатлыгын иченә яшерә алмый. 3 дистәдән артык хезмәт стажы булган пункт мөдире. Биредә беренчел ярдәм күрсәтү өчен барлык шартлар тудырылган. Бу безнең больница буенча инде 9-нчы фельдшер-акушерлык пункты булып санала. Шушындай матур зданиедә безнең фельдшерларыбыз бик теләп эшләрләр дип уйлыйбыз һәм халыкта теләп яратып килер дип уйлыйбыз. Фельдшер-акушерлык пунктын салганда безгә тагын яңа оборудование бирәләр, яңа холодильниклар. Белгечләргә дә кытлык юк. Регина Дәүләтгәрәева шәһәр кызы, Түбән Кама медицина көллиятен тәмамлаган. Земский доктор программасы буенча авылга кайткан, дәүләт 500 мең сум акча биргән. Сухрау җирлегендә икенче фапны ачабыз. Беренчесен без Смоловка авылында ачкан идек, бүген инде Сухрау җирлегендә ачабыз. Бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Авыл халкы өчен кирип чыгып йөрү өчен һәм инде хезмәткәрләр өчен бик матур уңайлыклар тудырылган. Шуңа күрә эшләргә. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.
Біз дәвам итәбез эфирда яңалыклар программасы. Изге Рамазан айы дәвам итә. Көн сайын диярлек айрым шәхесләр һәм оешмалар тарафыннан җәмәгать ифтарлары үткәрелә. Язучы, журналист, безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Леронда ел сайын ифтар мәҗлесе үткәрә. Быел авыз ачтыру мәҗлесе Татмедиа оешмасы ярдәме белән берлектә оештырылган. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Ифтар мәҗлесе Нариманов урамындагы 20-нче гасыр башында милләт типографиясе урнашкан тарихи бинада үткәрелде. Башта без редакция белән башлаган идек. Ул редакция белән башлаганда үзебезнең менә безнең Мирас журналыннан бәйлерәк шәхесләребезне искә алу, вафат булганнарны искә алу, аннан соң ветераннарны чакыру, матбугат ветераннары шушы авторларыбызны чакыру иде. Аннан инде күңелдән ният бар иде. Әкренләп киңәйтергә, тематик яктан киңәйтергә дип тәүләдек. Менә хатын-кызларыбызга игътибар итәбез. Бисында инде әкренләп башта 5-6 гына хатын-кыз җырчылары да бар иде. Безнең Зада Сафилнар чакырган идек. Монсында инде менә киңрәк, монсында без инде журналистларны, үзебезнең менә Татмедиа журналистларын чакырга теләдек, баш мөхәррирләрне бигрәк тә һәм шулай ук ТНВдан, ГТРКдан дип әйтгәндәй, шушы каләмдәшләребезне чакырып, шундый бер дин әһелләребезләр бергә бер җыйнаклашып, менә шу дини бәйрәмебезне зурлап үткәрәсе килгән иде. أياما معدودات. Ураза сүзе тыелу дигәнне аңлата. Уразабыз камил булсын өчен без ашау-эчүдән генә түгел, ялган, гайбәт, начар сүзләр сөйләү, бәхәсләшү кебек кимчелекләрдән дә тыелырга тиеш дип вәгазьләде Җәлил хәзрәт Фазлыев ифтарга килүчеләрне. Рамазан айында Пәйгамбәр саллаллаху әйткән бит, үзара аралашыгыз, аралашсагыз йөзегез нурлы булыр, калбыгыз чиста булыр, ризыгыз киң булыр, арагызда дуслык артыр дип. Әлбәттә аралашырга кирәк. Рамазанда аралашу инде бигрәк тә саваплы, чөнки авыз ачканда дуалар кабул була, менә 40 кеше кылганда кабул да булмый калмас, тик кабул булыр дигән сүз дә бар, хадис бар. Менә шуңа күрә анда бер профессия кешеләрме, авылдашлармы, туганнармы без җыелып, менә 40-тан да ким булмаган кеше җыелып, бергә утырып, илебез өчен, ватаныбыз өчен, гаиләләребез өчен дуа кылсак, бу бик күркәм гадәт инде. Ифтар мәҗлесендә очрашу уңаеннан чыгыш ясаучылар шушындый күмәк дини чараларның әһәмиятен искәртте. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Зәй шәһәрендә Бөек Ватан сугышы каһарманнары истәлегенә салынган яңа һәйкәл ачылды. 16 мартта шушы ук урындагы монумент янган иде. Район җитәкчелеге Бердәм Россия партиясенең Татарстандагы бүлеге ярдәме белән тиз арада һәйкәлне торгызуны тәэмин итте. Күмәк тырышлык белән Бөек Җиңү көнен бәйрәм итү алдыннан яңа һәйкәл барлыкка килде. Тарихи ядкәрне торгызуга Зәй шәһәре һәм районы предприятиеләре иганәчеләре зур булышлык күрсәтте. Шулай шәһәрдә Бөек Җиңү көне зурлап билгеләп үтелер дип көтелә. Замана яшьләре нәрсә белән кызыксына, хыяллары нинди, гомумән кемнәр ул бүгенге заман яшьләре? Идел журналы сан сайын әнә шул сорауларга җавап бирә. Май ае санын тәкъдим итүгә багышланган очрашуны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Бар да яңа, җыры да, заманы да, яшьләре дә, Иделе дә. Яңа шартларга яраклаштырып, рус телендә нәшр ителүче Идел журналы 2020 елның декабреннән Айсылу Хафиз мөхәррирлегендә әзерләп бастырыла. Бу вазифада ул илгәреге елларда тәҗрибә туплап алган иде. Монысы икенче үзгәртеп караучыры һәм ул аны журналның тышыннан башлады. Бу тышлык ул күбрәк безнең аудиториябызга туры килә. Безнең аудиториябыз ул яшьләр, 16 яшьлек балалар, 17-18, 30-га хәтле дип әйтик инде. Алар гомумән журнал сатып алып укымыйлар. Без аны беләбез, без аны уйлап чыгармадык. Шуңа күрә алар ничектер җәлеп итү өчен без менә шундый чаралар үткәрәбез, презентациялар. Идел журналының май санын һәм стрит арт акциясын тәкъдим итү Татмедиа бинасы каршындагы мәйданда үткәрелде. Стрит арт дигәне асфальтка җәелгән фанерада рәсем ясау булса, тәкъдим итү өлешендә журналның май саны геройлары очрашты.
Алар барысы да Z буыны, ягъни 1995 елдан 2014 елга кадәр туган яшьләр. Яшьләр белән бер тулкында стажерлар, КФУ студентлары аралашты. Гомумән май саны яшь стажерлар тарафыннан эшләнгән. Әле тукталып калган бер проектны дәвам итәргә дә җыеналар. Безнең бер проектыбыз бар. Без аның пилот серияларын инде Instagramга куйган идек. Ул исә Манкырт түгел Батыр дигән stories сериал. 14 сериясын урнаштырдык шул Instagram аккаунтында. Әлегә пиар компания булмады, һәм булачак дип өметләнәм. Яңа санны тәкъдим итү барышында Идел журналы призларына флешмоб һәм конкурслар үткәрелде. Музыкаль бизәлеш Булат Алиевтан. Ул яшь тамашачыларга энекәш тәхәллүсе белән таныш. Мондый очрашуларны Идел журналы күптән үткәреп килә. Ул чакта үзләре генә башлап йөриләр иде. Бу юлы чара Татмедиа акционерлык җәмгыяте ярдәме белән оештырылган. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы. Дәвам итәбез. Балалар рәсем ясый республика конкурсы дәвам итә. Казанның Адымнар күп телле 183 гимназиясе укучылары үз иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Быел конкурс 15-нче тапкыр уза. Төп темалар Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге, Россиядә фән һәм технологияләр елы, куркынычсыз юллар, табибларга рәхмәт җиткерү. Рәсем ясауга керешкәнче үз төбәкләре, үз милләт традициялары турында фикер алыштылар. Казандагы күп телле 180-нче гимназияның 3-нче сыйныфында төрле милләт балалары укый. Күбесе рәсемнәрен туган телләренә багышлаган. Азербайджанский. Татар лезгины были. Папа вообще из Азербайджана приехал. Я рисую татарку, это потому что наш родной язык, я люблю родной язык свой. Рисовала татарских девушек, потому что я и сама татарка, и я хочу, чтобы я не забывала свой язык. Балалар рәсем ясый республика конкурсы быел фән һәм технологиялар, куркынычсыз юллар, табибларга рәхмәт сүзе темаларына да багышланган. Мы выбрали тему – это сохранение родных языков. Без туган телне саклау темасын сайладык, чөнки кайберәүләр телен, мәдәниятен оныта. Аны саклап калырга кирәк. Балаларның фикерләве үзенчәлекле, хыяллары чиксез, традицияларны үзләренчә күрәләр. У меня здесь татарская еда, то, что любит татар есть. Чак-чак, перемеш, треугольник, чай. Еще один перемеш. Мы изобразили жителей в виде кошек разных национальностей, которых дружат. Я нарисовал очень большой и дружный мир. Май ахырына кадәр рәсемнәр республика шәһәрләре һәм районнары мәгариф бүлекләрендә кабул ителә. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы 12 июньдә Казанда, Россия көнендә узачак. Айзилә Батырханова, Эльмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары. Алга таба, хөрмәтле тамашачылар, сезгә Чүпрәле районының Иске Шаймырза авылында булачак очрашу турында сөйләрбез. Аның өчен без студиябезгә кунаклар чакырдык. Кунакларыбыз Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Шәрип улы Алиев һәм Казан Федераль университеты профессоры Җәүдәт Абдулла улы Хөсәенов. Исәнмесез, Марс әфәнде, Җәүдәт әфәнде. Исәнмесез. Марс әфәнде, 8 май көнне Иске Шаймырза авылында әлеге очрашу булыр дип көтелә. Сез менә оештыручылары ни өчен нәкъ менә май аен сайлап алдыгыз? Мәктәпне 55 еллык элек без бетергән идек. 55 ел узгач менә очрашабыз дигән сүз бар иде. Менә шуны тормышка ашырга исәплибез. Biz indi 50 yıllık matur etip uzdırdık. 50 yıllık çaraşu'nun anı matur etip Kıngıraulu Mektep Yılları degen kitap buldırdık. Mine şu kitapta indi alanın prezentasyası da bulacak. Indi mine şu çaraşular, şu mezgiller, özümüzün okutuşularımız, özümüzün ustazlarımız turunda tırmışımız niçik bulgan balalarımızın balalarına kürsətip kaldırasımız keler. Çünkü Алар бабайлар, әбиләр турында белергә тиешләр. Иске Шаймырза авыл тарихына багышланган Шаймырза китабы чыккан иде.
Белүемчә, мәктәпкә багышланган тагын бер китап әзер, һәм сез аны менә очрашуда тәкъдим итәсез. Менә бу китап әйтергә кирәк, балалы яшүсмер вакыттагы булган бөтен тормыш биредә чагыла. Чөнки менә монда бик күп классташлар, укучылар инде Искешәй Мирза авылында укыган укучылар, монда инде үзләре катнашып, үзләренең фикерләрен, үзләренең фотографияләрен, үзләренең гаиләләрен, күрсәткеләрен һәм әлбәттә бу китапны чыгаруда төп рольне башкарды менә Марс Шәрипович. Чөнки ул менә бу башлап йөрде һәм башка менә классташлардан, башка менә укытучылардан барлык хезмәтләрне туплады ул менә бу китапка. Коңгыраулы мәктәп юллары дигән китап, ул инде киләсе буыннарга истәлек булып кала. Әлбәттә, китап зур тарих. Марс әфәнде, менә башка мәдәни программалар, чаралар көтелә дип бирелә игъланда. Тагын нинди мәдәни чаралар көтелә? Әлеге сыйныфташлар очрашуында. Biz инде классташлар иң беренче үзебезнең Баки дөньяга күчкән дусларыбыз, аларның зиярәттә без классташыбыз менә шу китапларны язган вакытта Закиров Руберт Фазевич актив катнашкан иде мәрхүм дөнья үзен укытуга багышланган мәктәп директоры Зафран Абулов эшләгән кеше менә шушы китапларның презентациясенә килергә тиеш иде. Күптән түгел генә менә 1-2 ай тәмам назад мәрхүм булып куйды. Аларга мәктәп директорлары җыелып памятник урнаштырып, аны памятникны ачу булачак. Икенче инде иң беренче үзебез олы кешеләрнең 9 май бәйрәменә алыннан була, чөнки анда инде менә сугышта катнашучы ветеранның хөрмәтләүе булачак, районда җитәкчесе катнашачак ул мероприятиедә. Инде без аннан инде үзебезнең шулар очрашулар 5 ел мәктәпне бетергән әле безнең исән булган укытучыларыбыз бар. Алар шунда чакырылдылар. Инде аларны хөрмәтләү, инде Баки дөньяга күчкән үзебезнең укытучыларыбыз турында инде безнең дога уку яннан инде үзебезнең мәчетләрдә аларга менә шу үзебезнең рәхмәтебезне белдереп гына бара. Инде аларның хезмәтләре менә шу китапта алар матур итеп чагылдырылган, булдырылган. Җәүдәт әфәнде, әйтегез, менә китапны тамашачыларыбызга да күрсәтеп китик. Бу инде 5 ел. 5 ел дәвамында барлыкка килгән хезмәт инде бу. Чөнки монда инде бик җентекләп карадылар, менә бу редакторлар да инде һәм Марс Шәрипович үзе дә инде бик җентекләп укыды менә бу китапны. Һәм әлбәттә иң кирәге менә бу китапның тәрбияви әһәмияте дип саныйм. Чөнки бу киләсе буыннарга кала һәм киләсе буыннар менә укып Искешәй Мирза мәктәбендә кемнәр укыганнар, кемнәр белем алганнар һәм алар нинди юнәлештә эшләгәннәр бөтенесе биредә чагыла. Авылыгызга, гомумән киләчәк буынга бик зур бүләк эшләп калдыргансыз. Тагын бер тапкыр тамашачыларга искә төшерик. Очрашу Искешәй Мирза авылында 8 май көнне иртәнге сәгать 10-да башлана. Әлеге очрашуны оештыручылар студиябезнең кунаклары Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексының ветераннар советы рәисе Марс Шәрип улы Алиев һәм Казан Федераль университеты профессоры Җәүдәт Абдулла улы Хөсәенов булды. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.